Исәнмесез, Татарстан Яңа ғасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын қарайсыз. Студияда мин Роза Дятулина, бүгін біздің программада. Новосибирскіда яшаушы татарлар білен ішлікле үшрашу. Идел бойы халықлары, тарих, мәғариф, мәдәниет. Сарытауда узған оқушылар конференциясынан біздің репортаж. Яңа Узи ауылында бір ғасырлық мәшет тарихы. Халқыбызның күші тату бәхетлі ғайлелерді. Кастрамадан Лесена Садриддинова. Тарихи ватан сәхифәсендә герой шағир Муса Жәлил хайкәле. Бүгін бүйік шәхісібіз герой шағир Муса Жәлил туған күн. Бик көп шит ил, түбәкләрдә аңа бағышланған шаралар уза. Қазанда татар жәмәғәтчелеге бу көнне башқаланың 1 май мәйданында, Кремль янында куйылған хәйкәленә шешәкләр салып искә ала. 17 февраль көнне Самара өлкәсе Гали ауылында 10-нчы тапкыр «Халкым минем» иҗат фестивале узачак. Татар дөньясына яхшы таныш шәхес Расих Латыпов исемен йөртүче әлеге бәйге аның туган авылын гына танытып калмый, ә күп төбәкләрдән җыелган милләттәшләребезне берләштерә. Әлеге вакыйга урынында безнең төшерү төркеме дә эшләячәк. 28 февральдә «Үзем ойным, үзем җырлыйм» төбәк-ара бәйгесе Казан милли мәдәни үзәгендә үтә. Аннан узган финалистлар катнашындагы гала-концерт 1 март көнне Акбарс яшьләр үзәгендә булачак. Аны 7 бөтен Россия татар эшмәкәрләре җыенына килгән 750 делегат тамаша кыла алачак. Татар дөньясындагы вакыйгалардан бүген хәбәрчеләребез әзерләгән видеоязмаларга күчәбез. Татарстан премьер-министры урын басары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Новосибирск каласында Сибир федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашуы хакында җиткергән идек инде. Новосибирскиның үзендә җәмәгатьчелек чат татарларының борынгы шәһәрчелегендә урнаштырылган скверны музейлаштыру теләге белән янып яши. Теманы җирле хәбәрчеләребез дәвам итәр. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиевны Новосибирский өлкә татар милли мәдәнияте мөхтәрияте бинасында Шәк-Шәк һәм Булат Сөләйманов сүзләренә иҗат ителгән Сибир татарлары гимны белән каршы алдылар. Очрашу татар иҗтимагый оешмасы активистларын сәламләү һәм танышу белән башланды. Новосибирскны юкка гына Россиянең фәнни башкаласы дип йөртмиләр. Очрашуга килгән милли мәдәни мөхтәрият активистлары арасында берничә профессор, фән кандидатлары, Россия Фәннәр Академиясының Сибирдәге бүлеге хезмәткәрләре, эшкуарлар, сәнгать осталары, дин әһелләре бар иде. Әңгәмә төпле булды. Татарстан кунакларын Йорт Ора авылындагы музей туристлык комплексы ачылышына чакырдылар. Новосибирскидан 65 чакрымда урнашкан Чат татарлары авылы бүген үсештә. Сейчас у нас уже здание музея есть, идет уже, ну, наполнение музея, усадьбы тоже практически уже у нас и баня по черному, и летняя кухня, и чулан. Вот, ну, по-старинному, как вот у моего отца было в начале 20 века, в конце 19-го, изгороди все, вот, плетень, ну, восстанавливаем практически, как что мы помним, по архивам. Түзелген объектларға келсек, түбәктәге иң бұрынғы мәшет, һәм Бөек Ватан соғышында һәләк булғандарға қойылған һәйкәл. Комплекс үсешенә Новосибирск өлкә бюджетыннан 20 миллион акча бүленгән, Татарстан 400 мең биргән. Ә ачылыштан соң туристларны йөртер өчен автобус кирәк булачак дип проектның җитәкчесе Науил Шаһабетдинов. Оно было бы приятно, если мы говорим, могли бы привести там, да, там украинцев, белорусов, там узбеков, киргизов и показать наши достопримечательности, что вот вот здесь вот жили настоящие сибирские татары. Ә Новосибирскиның үзендә милләттәшләребез тагын бер һәйкәлне музейлаштыру өчен тырыша. Чат шәһәрчеге хәзерге Новосибирскиның нәкъ үзәгендә урнашкан. Татар шәһәреннән рус каласы үсеш алган. 1917 елгы революциягә кадәр һәйкәл мәдәни тарихи объект буларак дәүләт тарафыннан сакланылган. Совет чорында шәһәрчек игътибардан читтә кала. Соңрак истәлек ташына куелган язулы тактаны вахшиләр юк итә. Мы хотим, чтобы археологи квалифицированно провели археологическое исследование, так как они все же считают, что в южной части этого парка имеются, есть культурный слой. Кроме этого, есть
уже проекты реставрации и музеификации этой территории, они подготовлены специалистами, археологами и историками, но администрация препятствует этому, и они считают, что необходимо сначала выявить культурный слой, хотя материалы с этого места археологические есть. Қазу үшлерін алып барырға, музейлаштырырға, Октябрьский метро станциясын татар кирмені деп өзгертірге, шәхәрчек янында татар мәдәни үзәген түзірге деген хиялар білән яши милләттәшләребез. Бина Новосибирск өлкә татар мөхтәриятінің иң ауыртқан орыны. Хәзер ұйышма иске бір йортның подвалында орнашқан. И постоянно нас топит, постоянно у нас аварии происходят в этом помещении. Мы уже несколько раз ремонтировали это помещение, мы уже несколько раз, то есть, приводили его в порядок, меняли, то есть, и линолеум, и стены красили. Очень много вложений. Все удивляются. Татары и в подвале. Неужели, то есть, они заслужили этого? Бубинада алар 2011 елдан. Подвал һәм ике бүлмә бер вакытта да буш тормый. Сәнгать студиясында балалар татар телендә укырга, язарга өйрәнәләр, милли бизәкләр төшерәләр. Горурлыклары мирас вокаль ансамбле, 5 еллык тарихлары бар. Студияда һәм ансамбльдә 20 кеше шөгыльләнә. У нас уже такие династии сложились, что те ребята, которые сейчас входят в молодежные центры, их младшие братья и сестры ходят в детскую студию. И совсем недавно мы выступали на конкурсе, и все ребята завоевали звание лауреатов и дипломатов. Диварларда бик күп санда дипломнар. Тик менә алар арасында татар теле буенча берәү дә юк. Себер федераль округы татар ассоциациясы һәм Новосибирск өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Әмир Гәрәев, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василь Шәйхразиевка татар теле һәм әдәбияты укытучылары бирегез безгә дип турыдан-туры мөрәҗәгать итте. Ә галимнәр Новосибирскида Милли әдәбият фондының советлар чорыннан ук яңартылмаганын да җиткерделәр. Милләттәшләребезнең теләк-фикерләрен тыңлаганнан соң, кичке сәгать 9-да Василь Шәйхразиев, Новосибирск өлкә губернаторы вазифаларын вакытлыча башкаручы Андрей Травников белән очрашты. Анда сүз Татарстан Республикасы һәм Новосибирск өлкәсе белән бәйләнешләр хакында барды. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василь Шәйхразиев хакимияткә төбәк татар оешмаларына ярдәм күрсәтүләре өчен рәхмәт сүзләрендә җиткерде. Без Андрей Александрович губернаторда булдык. Беренчедән аларга рәхмәтле булып, икенчедән менә шушы татарлар күтәргән сораулары буенча, тәкъдимнәр буенча озак кына сөйләшеп утырдык. Өмет бар. Хактан да Андрей Александрович үзенең ярдәмчеләренә карарлар бирде. Алла берса, бүген булмаса да иртәгә әкренләп кенә җепләп барлык күтәргән сорауларны эшләрбез дип. Шул ук вакытта әйтәсем килә инде, татарлар монда бик актив, алар фәннәр буенча эшлиләр, эшмәкәрләр булып эшлиләр. Бүтән эшләрдә эшләсәләр дә, алар менә шу автономия аша үзләренең иң төп мөнәсәбәтләре булган тел, гореф гадәтләрне саклап калалар. Һәм шуның өстендә эшлибез инде. Татар теле һәм әдәбиятын укыту өчен кадрларны әзерләү мәсьәләсенә килгәндә, бүген аны дистанцион оештыру мөмкинлеге бар. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Новосибирск. Хәзерге оқушыларны нәрсәләр кызыксындыра һәм борчый? Үз фикерен әйтә белгән, битараф булмаган яшьләрне ничек тәрбияләргә? Татарстаннан читтә татар теле олимпиадасы ничек үтә? Әлеге сорауларга җавапны киләсе видео язмабызда эзлик. Саратау шәһәрендә булып узган төбәк-ара Идел буе халыклары тарих, мәгариф, мәдәният оқушылар конференциясы һәм өлкә татар теле олимпиадасы турында үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Әдилә белән Дана татар, рус, инглиз телләрен чагыштыра. Татьяна Сорокина экологик чиста транспорт төре дип трамвайларны арттырырга киңәш итә. Саратауда төбәк ара Идел буе халыклары тарих, мәгариф, мәдәният, фәнни гамәли конференциясе быел да кызыксынучан, эзләнүчән укучыларны үзенә җиде. Безнең темасы антонимы их использования в русском, английском и татарском фольклоре. Мәсәлән, мәкәлләр. Аларга яратсаң, бирергә дә ярат. Аларга бирергә. Мы провели исследовательскую работу на тему гипер
интерактивность младших школьников и возможности его коррекции. Фәнни эшебездә күренекле татар драматургы Туфан Миннуллинның драма әсәрләрендә күренекле татар халык авыз иҗаты жанрларының кулланылу үзенчәлекләрен тикшердек. Сырытау милли татар гимназиясының визит карточкасына әверелгән бу зур чара быел инде 18-нче мәртәбә уздырыла һәм берничә ел элек төбәк ара дәрәҗәгә күтәрелгән. Быел биредә Сырытау өлкәсеннән генә түгел, Пенза, Самара, Татарстан укучылары да катнаша. На эту конференцию уже приезжаю второй год. Мне очень здесь нравится. Моя тема посвящена Великой Отечественной войне и Второй мировой войне. Мы выбрали тему об истории Казанского университета. Мы с классом посещали Казань, и меня очень заинтересовал Институт Казанского университета. Его внешнее оформление было очень красиво. Әлеге зур чара өлкәнең мәгариф министрлыгы белән берлектә Сырытау төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте һәм аның рәисе Камил Әбләзовның матди ярдәменә таянып уздырыла. Татар интеллигенциясын әзерләйбез фактически. Ул бит укуына уку түгел, и общественно значимый активность урышает кәнемен. Татар татар тип белсен, татар телене белсен, татар тарихын белсен. Шуңа алып барабыз менә бу эшне. Быел барлыгы 107 хезмәт кабул ителгән. Алар халык авыз иҗаты, дискуссия мәйданы, хәрби патриотик, татар теле һәм әдәбияте, культурология кебек 9 секцияга бүленә. Иң яхшылары пленар утырышта тыңлана. Безгә ибәрәләр тон видео эшләрен, ә без шул эшләрне потом җыштырабыз да и ибәрәбез институтка, кемнәр жюри әгъзаларына, кайсылар шул эшләрне потом тикшерәләр. Интернет телгән нинди йогынты ясый? Безнең буын нәрсә укый? Заманча җырларның теле. Яшьләр менә шундый темалар күтәреп чыга. Эксперты нашего вуза, профессорско-преподавательский состав с большим удовольствием, скажем так, в эту работу вовлекаются, потому что даже читать эти исследования, это каждый раз пополнять свой запас знаний, каким бы обширным он ни был, и как бы ты глубоко не был сам погружен в тему. Татар теле һәм әдәбияте бүлегенә караган хезмәтләр туган телебездә. Аларның күбесе Татарстаннан җибәрелгән. Елдан ел туган ягының үткәнен, аның шәхесләрен өйрәнүчеләр арта бара икән. Шуңа быел Идел буе тарихы дигән яңа секция булдырганнар. Ондагы чыгышлар саны 40-тан артып киткән. Балаларның кызыксынып язуы күренеп тора. Бу инде иң мөһиме миңа калса. Идел буе тарихы бүлеге Сырытау өлкә фәнни китапханәсендә эшләде. Бу уңайдан китапхана хезмәткәрләре татар халкына багышланган махсус күргәзмәдә оештырганнар. Милләттәшләребез исә аларга яңа татар китаплары бүләк итте. Безнең авылыбызда бик күп татар яши. Быел мин беренче тапкыр катнашам олимпиадада и беренче тапкырга миңа олимпиада бик авыр тоелмады. Сырытау өлкәсенең татар авылларыннан килгән укучыларының кайберләре бу көнне конференциядә гына түгел, туган теле буенча өлкә олимпиадасында да катнашырга өлгерде. Бу безнең өчен бәйрәм, укучылар өчен бәйрәм, укытучылар өчен бәйрәм. Чөнки без очрашабыз елына бер мәртәбә. Фикер алышабыз укытучылар белән, балалар да очрашалар. Быел катнашучылар саны арткан. Сафаровка, Алтатай, Илмин, Татар Пакаевкасы, Яковлевка, Яңа Әләзән авылларыннан һәм Сырытау татар гимназиясыннан барлыгы 37 бала туган телләрен белүдә көч сынашты. Быел Казанда 2-нче төбәк ара олимпиада узды татар теленнән. Шушында безнең укучыларыбыз беренче урыннарны яулап алды. Ике призерыбыз, берсе менә җиңүче Ауишева Диле һәм Роберт Миңнуллинның конкурс менә бу шигырьләр конкурсында да диплом первой степени дигән менә шушындый дәрәҗәне алдык. Көн ахырына татар теле олимпиадасында да фәнни конференцияның һәр секциясында да җиңүчеләр билгеләнде. Беренче, икенче, өченче урын алучыларга мактау кагазлары, бүләкләр тапшырылды. Һәр катнашучы махсус сертификат алды. Укучылар тормышында истә калырлык булды бу көн. Алсура Мадина, татарлар, Сырытау өлкәсе. Халкыбызның көче аның тату, бәхетле гаиләләрендә дә. Шит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребез белән очрашканда, күп вакыт алар безне үз йортларында каршы алалар һәм гаиләләре белән дә таныштыралар. Без сокланып, сөенеп кайтабыз. Бүген сүзебез башка мөхиттә яшәп тә үз йөзләрен югалтмаган Кострома каласында гомер итүче татар гаиләләре хакында.
Гайлелер хақында сөз шығуға ең бірінші шәхсілерге өз жерлігін милләтін танытқан затлы ол қызларымызға тоқталабыз. Кострома өлкәсінде олар байтақ. Конечно, можно назвать Флуна Гумерова, известного предпринимателя, Рашида Мехтахова, руководителя крупного предприятия «Фанплит», Фокина Мадина, доктор филологических наук. Долгое время была проректором Асадулина Ирина Гремзяновна, Лилия Мансуровна, которая является чемпионкой СССР по спортивной гимнастике, чемпионкой универсиады, кандидат педагогических наук и сейчас является организатором костромского спорта, одна из известных таких фигур в нашем костромском спорте. И так можно продолжать. Шушу урында біз Кострома шәһәрендә ғүмір итүші татарларыны бірләштіру үшін де бик күп күш куйған оқсақал Зарипов Хәсән улының исемін атарға тиеш. Ул шулай ук татар дөньясында танылған шәхес. Мына бу инде минем тормыш, мына бу фотографиялар бере торган бләдипдәшләрем, конакларым барса да мала бере дә минем. Элеке мына без татарский слобода вечерлар яшидек. Збалар зур збага яшляр сымылар иде, сымылар иде. Беренче чырашулар, милли шаралар, татарларны берләштерү, таныту, кабат Аллах йортын торгызу, Татарстан Республикасы белән элемтәләр ныгыту, болар барысы да аның башлангычы. Әйе, бик күп изге файдалы гамәлләр кылган ул халкы өчен. Ә менә иң зур табышы, тормышының мәгънәсе гаиләседер. Татарлар бары бер, теге бөтен диннең әйберләрен уздыра идек. Ураза тоталар иде, гайет көннәрне бары бер уздыра идек, теге намазларын укып. Җәй көне зират өстендә җая идек каверлар, и шунда уздыралар иде бөтен. И без кескенә вакытта, мана шынды кескенә вакыттан анда йөри идек. Я, честно говоря, очень привержена вот этим старинным таким обычаям и отношениям, и правилам, и мне это нравится, и я детей этому учила. Единственная ситуация, конечно, сложность в чем? Это, конечно, поддержание языка. Это сейчас, вот, в последнее время стали язык преподавать в мечети, да, татарский. Әйе, мұнда ғасырлар бойы ғымыр етуші татарлар ана тілін юғалтқан дейерлік. Олар татар тілінді ауыр сөйлешелер. Тек сұңғы йылларда иқтибар артқан. Наша семья очень трепетно относится к тому, как называть ребенка. Мы очень хотим, несмотря на то, что живем в русскоговорящем городе, да, чтобы имена были все-таки самобытные, татарские, арабские, поддерживающие, да, и представляющие нашу культуру. Муж меня зовут Рустам, это богатырь, витязь, защитник. Меня зовут Лейла, так меня назвали родители, это арабское имя, оно означает ночь. Старшую дочь нашу зовут Самира, это собеседница. Средняя дочь Ясмина, она как цветок жасмина, наверное, очень похожа. Вот, и младший сын Тарслан, это лев, мы очень надеемся, что он будет достоин этого имени, мы старались, чтобы он стал ярким, сильным. Племянница наша Алина. Кастрамада татар яшьләре театры төркеме булдырганнар. Менә бу кызлар аңа бик теләп йөриләр. Әлегә ятлап, ә киләчәктә ныклап татар телен өйрәнү аларның максатлары. Бу кадер күпәчеп, армысын син ничек? Ничек сын? Мы стараемся, чтобы дети, если бы есть класс татарский, если преподают татарский язык, если где-то возможность выступить на родном языке, мы всегда стараемся это поддержать. Ощущение было, что ты татарин, что есть язык татарский. И внучка у нас и поет вот одна по-татарски, и выступает в концертах национальных, и грамоты получает, красивая Ясминочка поет. Сандугачим гюзелем, ципрекмета лузаген, тузерге калгаш тузерме. Ләйсәне Садырдинова, татарлар, Кострома. Оксубай районы буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Районда 30-га якын Аллаһ йорты бар. Шуларның берничәсе 100 елдан артык эшләп килә. 20-нче гасыр башында Яңаузи авылында 2 мәчет булган. Әмма совет хакимияте чорында бер мәчетнең монарасын кисеп мәктәп ясаганнар. Ә икенче мәчетне халык саклап кала алган. Татарлар тапшыруы борынгы салага барып, тарихи мәчеттә булып кайтты. Яңа Үзе ауылы табиғатның иң күркәм жерендә урнашкан. Шифалы, саф сулы чишмәләре, уңдырышлы туфрагы, бай тарихы, данлыклы шәхесләре белән мактала ул.
Бүгін бірді екі мәшет. Бір ғасырлық тарихи Аллах йырты, һәм 2006 йылда ашылған яңа мәшет. Олар юрақтан балқып, ауылға нур беріп тұра. Мәшетіміз енді 5 вақыт азан айтылып, 5 тапқыр намаз оқыла. Хәр атна сайын енді жұма намазы оқыбыз. Һәм енді біздің енді ең зор енді ылы, ике енді бәйрәм зор бәйрәмдер бар. Құраза белән Құрбан бәйрәмнәр үткәрәбез енді. Һәм дә енді ушбу мәчетебездә, тарихи мәчетебездә енді Якшембе мәктәбе эшләп килә, балалар укытабыз, алалар, абыйлар, апаларны укытабыз. Авылда динле халык яши. Элек-электән уксала ике гыйбадәтханәле булган. Аның тарихын безгә мәчетнең мәзине, авылның хөрмәтле кешесе Әмирҗан Сабиров сөйләп бирде. Авылыбызны безнең Зур Селча елгасы икегә бүлеп уза. Шуңа нигезләнеп, авылыбызда ике мәчет төзелгән. Беренче мәчет ул югарының елганың теге ягында төзелгән, ул 1906 елда. Менә шушы елганың зур сулы булуы сәбәпле, анда йөрелек бит көпірләр булмаган. Басма аркылы йөргәннәр, су тулы булганнар, картларга йөрергә авыр булганлыктан дигән сәбәп белән инде бу яктагы халык мөрәҗәгать иткән патша хөкүмәтенә. Патша хөкүмәте ризалык биргәннән соң берничә ел узгач, 1911 елда авылда яңа мәхәллә барлыкка килә. Аның беренче имам-хатибы Мәхмүт Мөхәммәтов була. Мәчет тә аның бакчасында салына һәм авылның түбән очында беренче азан тавышы яңгырый. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Совет чорында авылларда манараларны кисү башлана. Югары яктагы мәчет башлангыч мәктәпкә әйләнә. Бүген авыл картлары беренче мәчет торган җирне койма белән тотып куйганнар. Ә икенче мәчетне халык саклап кала алган. Хакимияткә кирәк булган бөртек саклау складын үз кешеләре белән бер җәйдә салып биргәннәр. Андый ишраклар күп булган, ди Әмирҗан абый. Авылның клубы авария хәлендә иде. Әйдәгез, бу мәчеттән клуб ясыйк дигән хөкүмәттән хәл кылынган инде шулай да. Тагын авыл халкы, картларыбыз авыл халкына мөрәҗәгать итеп, үзләренең сыерлары, үзләренең кеше белән урманнан материал ташып, клуб салып бирделәр. Әйе, ничек кенә авыр булмасын, авыл халкы бирешмәгән. Бүген тарихи мәчетне кадерләп, төзекләндереп торалар. Мәчетебез эшләп тора, авылыбызга шулай дин әйтим инде сабакларын мәчет аркылы біз беріп тұрабыз қалдан келгенше, шулай бүтін ғұрып ғадәтләрне, ауылдағы дини йолаларыбызны, шул мәчет картлары үстендә барысында шырап тұрабыз, әлхамдулилла, шүкір. Имамнар авыл халқы жерле үз идарә җитәкчеләре ярдәме белән мәхәлләләрдә тәртип тоталар. Бүген мәчетләрдә укулар бара, авыл халкына һәм балаларга дини гыйлем бирү, әдәп-әхлак нигезләренә төшендерү алып барыла. Безнең үзи халкы, халкында дин гомумән бетмәгән ул. Ул буыннан буынга бирелеп килә. Ничектер динсез авыл дип әйтеп булмый, дин югалды дип тә булмый. Алар элегелектән шулай дәвам иткәннәр, ә хәзерге вакытта бик теләп ирәләр. Бик теләп балалар да теләп ирәй, олылар да теләп ирәй. Халык үзенең ислам динен гасырлар дәвамында саклап кала алган. Димәк, киләчәге өметле. Роза Дятулина, Татарлар, Аксубай районы, Яңаүзе авылы. Хәзер без сезне Казаныбыз буенча тарихи сәяхәткә чакырабыз. Игътибарыгызга Тарихи ватан сәхифәсе. Муса Жәлил һәйкәле Татарстанның Казан шәһәре 1 май мәйданында урнашкан. 1966 елның 3 ноябрендә каһарман шагыйрьнең 60 еллыгы уңайыннан куела. Скульпторы Цыгаль, архитекторы Голубовский. 1974 елда Муса Жәлил һәйкәле Россиянең мәдәни һәйкәлләре исемлегенә кертелә. Дәүләт дәрәҗәсендә әһәмияткә ия мәдәни мирас объекты булып тора. Жәлил фигурасында тыйылгысыз ашкыну сурәтләнгән кырышчы шагыйр үзен шырнаган тышаулардан котылырга тели. Гырур шиелгән баш, киерелгән иң, буйсынмас ихтиярлы күз карашы, батырлык, әхлакый көч, каһарманлык турында сөйли.
Хейкел 3 төп үлештен тұрушы архитектуры кинглік комплексынан ғибәрәт. Мәйдан, скульптура һәм гранит дивар. Скульптура ослықтан 8 метрға үскә көтәрелгән. Оның ортындағы мәйданшықта гранит блоклардан дивар. Онда стилләштерілген қорлығашлар сүрәті һәм жәлил шығырларыннан русша, татарша 3 үзік берілген. Мен 1994 елның август айында Муса Жәлилінің күрәштәшләре истәлігіне барельефлар үстәлі. Міне алар: Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Гайнан Кормаш, Гариф Шабаев, Әхмәт Симаев, Габдулла Батталов, Зиннәт Хәсәнов, Фуат Сәйфелмөлеков, Әхәт Атнашев, Сәлим Бухаров. Йылға 2 тапқыр 15 февраль Муса Жәлилінің туған күнендә һәм 25 августа һәйкәл янында тонтаналы митинглар уза, шәшәкләр куйыла. Сүз бер көнлек, тел гомерлек. Ана телебездә рәхәтләнеп оралашып яшик, дуслар. Сау булыгыз!